Hayırlı kеш эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Россиядә өлешчә мобилизация игълан ителүгә 2 айга якын вакыт узып бара. 21 сентябрьдән башлап без яңа чынбарлыкта яшибез. Бүген Татарстаныбыз Донбасска һәм өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм итү буенча масштаблы хәрәкәткә кушылды. Бер якта дәүләт законнары, җитәкчеләрнең карарлары булса, икенче якта бердәмлек рухын күрсәтеп ярдәм итәргә әзер гап-гади татарстанлылар. Авыл апалары җылы уйык башлар бәйли, мәктәп укучылары хатлар яза, берәүләр хәрби киемнәр тегә, икенчеләр азык-төлек кием салым китерә. Бу йөрәктән йөрәккә барып җитә торган ярдәм. Бүгенге тапшыруда шулар турында сөйләшәчәкбез. Тапшыруыбызның кунаклары белән таныштырам. Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле кич. Камил Әсхәт улы Ныгаев, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле кич. Исәнмесез. Алсу Рөстәм кызы Нәбиева, Татарстан дәүләт советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге рәисе, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле кич, исәнмесез. Алия Рөстәм кызы Заһидуллина, Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр эшләре комитеты җитәкчесе. Хәерле кич, исәнмесез, сәлам. Алсу Фарис кызы Гатьятуллина, Татарстанның хезмәт, мәшгульлек, халыкны социаль яклау министрлыгының Балтач районы бүлеге җитәкчесе. Хәерле кишләр. Шулай ук без бүгенге тапшыруга яшьләр эшләре министрлыгы, иҗтимагый оешма вәкилләрен, волонтерларны, әти-әниләрне чакырдык. Программа барышында һәрберегез белән таныштырырбыз, әңгәмәләр корырбыз, барыгызга да хәерле кич. Махсус хәрби операция башлангач та Бердәм Россия партиясе хәрбиләргә социаль гарантияләр турында закон тәкъдимнәре белән чыкты һәм алар кабул ителде. Өлешчә мобилизация игълан ителгәч, депутатлар гаиләләргә, балаларга, ялгыз калган өлкәннәргә ярдәм итү буенча хөкүмәткә яңа тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итте. Шушы җаваплы чорда сияси партияләрнең активлашуы сизелә. Римма Атласовна, монда Бердәм Россия партиясенең роле нинди? Шынапта махсус хәрби операцияның беренче көннәреннән үк сәяси партиялар, парламентта эшләүче партиялар үз мөнәсәбәтләрен аңа билгеләде. Һәм шунысын әйтеп китәргә кирәк, барлык парламент партиялары, алар 5 бит инде без беләбез барыбызда, хәрби операцияны уздыруын хуплады. Һәм бу безнең өчен бик тә мөһим. Ул инде сәяси тормыш бөтенләй туктап калды дигән сүз түгел. Аерылган фикерләрдә, каршылыкларда бик күп, бәхәсләрдә күп. Менә, мәсәлән, бюджет проекты уза хәзер дәүләт думасы, безнең дәүләт советында да, анда да бәхәсләр бик кайнап тора. Ләкин менә бу мәсьәләдә барысы да бердәм. Һәм халык белән бердәм. Шунысы да бик мөһим. Операция башлангач, инде хәрби операция башлангач, ул федераль законнарны үзгәртүен таләп итте. Анда Россия армиясын тәэмин итү сораулары, оборона предприятиеларын көчәйтү мәсьәләләре күп кенә анда икътисади чаралар каралды. Һәм шундый бердәмлек булмаса, тиз рәвештә, оператив рәвештә бу эшне әлбәттә уздырып булмас иде. Инде менә сез әйткән сорауларга килгәндә, чынлап та бит махсус операциядә анда хәрбиләр генә түгел, анда һәм граждан затларда катнашты, иркен добровольцлар да килде бит, аларның статусларын билгеләргә кирәк булды. Беренче чиратта аннары аларга сугышчан түләүләр, гарантиялар билгеләргә кирәк булды һәм башкалар. Өйдә калган гаиләләренә инде шул өлешчән мобилизациягә эләккән кешеләргә алар да китте бит инде, аларның өйдә калган гаиләләренә, балаларына социаль ярдәм чаралары кирәк булды. Һәм менә бар шушы Бердәм Россия монда әйдәп баручы булды инде, менә шушы процессларда. Закон чыгару өлешендә генә түгел, бу эштә генә түгел, әлбәттә менә беренче булып Бердәм Россия гуманитар ярдәм пунктлары оештырды һәм безнең Казанда да, менә безнең офиста, Горький урамында шундый гуманитар ярдәм җыю буенча пункт оешты. Башта сораулар бик күп булды, җәмәгать. Барыбыз да беләбез инде. Нишләп инде безнең шундый илебез зур, көчле, нинди тагынанда акча җыю, әйбер җыю, армиягә кирәкме соң? Ул менә аңлатып бардык инде беренче көннән үк. Ул армия
сораулары белән, мәсьәләләре белән оборона министрлыгы шөгыльләнә. Ә бит анда конфликт зонасында меңләгәнчә кешеләр анда яшиләр, һәм алар бик авыр хәлдә калды. Һәм менә аларга ярдәм кирәк булды. Менә шул ярдәмне җыя башладык. Һәм без беренче көннәрдән, беренче безнең КАМАЗлар 1 март көнне, менә 24 февральдә башланды, махсус хәрби операция 1 март көнне Казандан беренче эшелон дип әйтәм инде, эшелон түгел, машиналар, йөк машиналары кузгалды. Һәм шатландык, сукландык һәм сукланабыз бүгенге көнгә хәтле. Шул хәтле зур олы йөрәк белән, зур күңел белән халкыбыз бу эштә катнашты һәм катнаша. Олы рәхмәт барыгызга да. Татарстаннан атнага 2 тапкыр Лисичанск шәһәренә гуманитар йөк җибәрелә. Менә узган атнада гына 103 тонна йөк, бу 7 фура дигән сүз, шуның кадәр йөк илтеп тапшырылды. Без бу кадрларны сезгә экраннан да күрсәтик әле. Камил Әсфәтович, менә сез үзегез Луганск Халык Республикасыннан күптән түгел генә кайттыгыз, менә әлеге зур сәфәрне, әлеге зур миссияны озата баручылар рәтендә идегез. Анда безнең ярдәмне ничек кабул итәләр? Мин бу икенче баруым, мин башта сентябрь башында без Госдума депутаты Ларин белән барган ягында, Марат Тәгәч барган инде Сәмигуллин. Менә бу баруның инициативасы бу безнең хисап палатасының җитәкчесе Демидов Алексей Иванович һәм Фәрәс Хәшим Мөхәммәдшин безнең дәүләт советы рәисе. Алар сөйләшкәч инде комиссия барганың бар инде, давай җитәкләп бар булсында дип әйттеләр миңа. Һәм шуннан соң мин инде чыктым район башлыкларына, тигез камының аръягындагы башларга монда кушылдылар. Зәй районы, Алексеевск Дорстрой, Алексеевск районы, Әлки районы һәм Спас районы. Шулай ук анда тагын без алдык, менә монда күрсәтү, карыз бу шаткан гуманитар ярдәм бу. Шуннан бушат 2 машина тагын Казаннан ярдәм янәше һәм партия Бердәм Россия партиясының машиналарына булар. Менә шуларны җыйдык та безнең белән тагын барды Зәй район башлыгы һәм Спас район башлыгы бардылар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Марат Тәгәтешкә, менә Сәмигуллин беләсез инде, ул бит безнең Бердәм Россия Татарстан бүлекчәсенең башкарма комитеты рәисе. Шуннан да аннан соң ярдәмчесе Андрей Сергеевич Губанко, шуннан әйтәм, менә ул 7 мәртәбә бардылар анда. Менә беренче барганда да, икенче барганда да алар бөтен нәрсәне беләләр аны. Ничек әлтеге барганда безнең анда 2 шигие, анда безнең Россия шиге, Луганскиның шиге, анда тиз генә чыгып булмыйдыр. Менә хәзер инде бер генә шик бар контроль калганында. Әмма ләкин алар бармаса, менә ул нәрсәне алар иштиреп булмый. Алар барлык нәрсәне белә. Һәм миңа күп көннәр район башлыклары чыга бит, ничек бара икән, ничек мин барсында җибәрәм Марат Тәгәшкә. Ул бөтен нәрсәне белә, ул кая ничек барган, ничек кәгазьләрне язырга, ничек йыштырырга, һәм ничек машина табып бирә. Шуннан әйтәм, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм шуннан соң инде без барганда бардык, без шуннан да 7 машина, фура 103 тонна. Безне Луганскның үзендә менә ниендә шәһәрнең кырыенда чыгып каршы алды Фәрит Хәшимнең коллегасы, шушы Луганск Народный Халык Республикасының Халык Советы рәисе Денис Николаевич Мирошниченко үзе чыгып, яшь җегет, 80 елгы. Андагы парламент рәисе. Андагы парламент рәисе. Аннан соң киттек, анда бит безнең Варакин митинде Евгений Анатольевич, ул безнең хөкүмәт рәисенең урынбасары, шуннан да бик яхшы булган җегет. Менә аннан соң анда без туры барып булмый, бөтен күперләр шартлатылган. Шуның өчен Луганскидан Лисичанск 100 километрдан булса да, әмма ләкин анда теге әйләнеп үтәргә кирәк. Шуның өчен 4 сәгать бардык без. 4 сәгать анда бардык һәм менә анда машиналар инде волонтерлар көтеп торалар. Бер машина китте шахталарга, берсе шулай. Без 3 машина менә бу без менә бушаткан җирне күрсәткәндә менә үзәк мәктәпкә бардык.
Үш бурыны бушаттылар. Именно нәрсә күрдем, бу инде менә монда Варакин аның как штаб та кебек инде бөтен. Анда biz менә Шулищанскның мэры белән дә очраштык, актив белән дә очраштык. И менә киноларда күргән бармы, теге бик ватан сугышында Берлинда менә халык басып тора бит, теге аша тәлинкә тотып. Менә шушындый карап торабыз, халык басып тора анда. Картлар да, яшьләр дә менә шундый огромный зур шират басып тора, теге тәлинкәләр тотып инде. Карасак бутка, теге карабыдай буткасын ни белән килдек. И безгә аңлаттылар, менә бу Чаллы мэры Наил Магдиев оештырган һәм менә шу ниләрне карабыдайларны, тушынкаларны җибәреп, шунда пешереп, кайнар көндә кайнар 1000гә якын кешене аштылар. Бүген Наилган барча итәрен шылтыраттым әйтәм, бик зур рәхмәт сиңа әйтәм, тапшырам менә Лишан һәм сорадылар әйтәм, булачак киләчәктә шушы кайнар ашны, кайнар боткаларны тагын пешермәсләр микән. Камил Әскәтишти менә 5 миллионлык тагын җыйдык ди, менә бу көннәрдә тоже китәчәк, шушы безнең машиналар шунда ди. Алар без аны барабыз шулай ди, ашатачак без диләр. Нәрсә әйтим инде, менә Ишчанскида 115 мең кеше яшәгән элек, һәм анда 35 меңләп кеше калган. Анда шуның 2000 мәктәп балалары, анда менә теге җылылык белән, су белән, электричество, газ белән тәэмин итү бик авыр. Юк дисәк тә, менә юк дисәк тә. Демәк, шундый инфраструктурасы, шундый шартларда яшиләр, яшәргә мәҗбүрләр алар. Менә бик зур рәхмәт әйтәләр, конечно, менә шушы безнең гуманитар нигә ярдәмгә бик зур рәхмәт әйтәләр. Әмма ләкин телләрен тизәк менә тынычлык урнашуын һәм нормальный условиялар булсын телләр. Менә шуны рәхмәтне мин тапшырдым басында да. И халык менә шушы сезнең ни аша передача бөтен менә халыкка менә аларның рәхмәтен тапшырасым килә. Чыннан да бик зур рәхмәт әйттеләр. Анда тоже безнең белән очраштылар, редакторлар да анда гәзитләрнең шулай әйтеп, халыкка әйтегез, бик зур рәхмәт әйтегез диләр. Лисичанск гына бердәм Россия партиясе ашана 600 тонна уже менә шушы ярдәм илтте. Әле бит бар районнар, бар, значит, районнар бар үзләре, теге военныйлар бар менә илтәләр Донецк республикасына һәм башка республикаларга илтәләр. Ансы менә шуны әле мин белән менә бер көнне Метшин үзе җыйды 100 ничә тонна әйтәме. Әле бу монда кермәй, бу монда кермәй. Алар менә бу көннәрдә анда бар. Аерым илтә, алар аерым илтә. Мен де кушып әйтәсем килгән, Марат Талгатовичка рәхмәт әйтүен, Камил Әсгадовичның без дә бик рәхмәтле, безнең хатын-кызлар депутатлар берлеге мәрхәмәт милосердие, без дә үзебездә, мин үземдә бардым август айында Лисичанскида укытучылар белән очраштык. Безнең хатын-кызлардан бүләкләр алып бардык, без аларга язу, сызу әсбаплары, балаларга без анда җыйдык шул китаплар, рус телендә китапларын әлбәттә аларга укырга, кулланырга китаплар булсын дип шефлык алдык. Андагы мәктәпләр өстендә, мәсәлән, Луганскидагы 5нче мәктәп һәм башка мәктәпләр. Менә бүген бу дүшәмбе көнне генә безнең хатын-кызлар депутатлар берлеге Лисичанскига һәм Лисичанск янындагы булган хастаханәләргә махсус 8200 махсус прибор җибәрде. Бу инде кан алмаштыру приборлары һәм анда аерым помпалар, диабет белән авырткан халык өчен һәм инде аларны бүген кабул иттеләр. Шушы без җибәргән әйберләрне рәхмәт итеп, бик кирәк булган, алар үзләре безгә мөрәҗәгать иткәннәр иде, шул әйбер кирәк дип без аларны җыеп алып җибәрдек. Бүген кабул иттеләр, бик рәхмәтләрне менә бу минутларда белдерәләр. Рәхмәт. Менә безнең Татарстан гражданнары Донбасска волонтер буларак та бара. Менә анда волонтерлар активы да формалашкан, оешкан. Менә Яшь гвардия оешмасының Казан бүлеге җитәкчесе Руслан Шихабетдинов, ул анда үзе дә булып кайткан кеше. Сез үзегез ничек бардыгыз? Волонтер буларак үзегезнең максатыгыз турында сөйләгез әле. Хәерле кич. Инде февраль аеннан башлап без инде гуманитар ярдәм җыя башлаган идек. Бүгенге көндә дә бу эшебезне дәвам итәбез. Инде 142 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыйдык бүгенге көндә. Әлбәттә, башта гуманитар ярдәм җыюдан гына башласак, аннан инде безнең эш юнәлешләре киңәйде һәм инде бер төп юнәлешебез булып, бу Донбасска волонтерлар җибәрү булып торды. Һәм инде шул март аеннан башлап, бүгенге көнгә кадәр һәр 2 атна саен без үзебезнең волонтерларны шушы өлкәләргә җибәрәбез. Мин үзем Мариуполь шәһәрендә булдым. Бу шәһәрдә чыннан да бик күп җимерек өйләр, гади халыкка чыннан да ярдәм кирәк. Анда инде ут, су, җылылык, менә безнең тормышта гади булган әйберләр, анда алар инде бик катлаулы шартларда яшиләр дип әйтергә кирәк. Волонтерлардан нинди ярдәм көтәләр? Беренче чиратта
без инде менә килгән гуманитар ярдәмнәрне бушатуда, өләшүдә ярдәм иттек. Шулай ук анда менә икмәк предприятиеләре җимерек, бер генә икмәк җитештерә торган предприятие бар иде. Без ул предприятиегә көндәлек менә уннарны кабул итәргә, бушатырга ярдәм иттек. Шулай ук бик күп анда табиблар, күченеп китүче кешеләр дә күп бит инде. Мәсәлән, хастаханәләрдә санитарлар, табиблар җитми иде. Без көндәлек хастаханәләргә килеп, анда санитарлар булып, инде менә авыру кешеләр белән эшләргә шулай ук ярдәм иттек. Аларны теге 1нче этаждан 7нче этажга күтәреп меңгерергә дә бик күп кешеләр кирәк. Без инде волонтерлар белән менә шундый юнәлештә аларга ярдәм күрсәттек. Менә волонтерлар активы анда күпме вакытка җибәрелә? Аларны кайда тупланалар алар? Һәрбер регионнан инде без Мәскәүгә җибәрәбез. Мәскәүдән инде 50-70 кеше шулай бергә җыйналып, 2 атнага без төрле шәһәрләргә шулай барабыз. Вакыты булып чыга индеме? Алмаш-Тилмәш. Анда менә берничә шәһәр, без менә Мариуполь, Мелитополь һәм башка шәһәрләргә шулай һәрбер шәһәргә 20, 30, 40 кеше шулай бүленеп шулай барабыз 2 атна сайын. Бу эшне алга таба да дәвам итәргә планлаштырабыз. Гуманитар ярдәмне Донбасска илтеп ирештерүдә республикада менә төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр һәм район башлыклары да катнаша. Бүген республикада 84 гуманитар ярдәм җыю пункты эшли. Республиканың һәр районында алар бар. Моны ярдәм янәшә хәрәкәте контрольдә тота. Бу республикада ярдәм итәргә теләгән гражданнарны, эшмәкәрләрне, иҗтимагый оешмаларны берләштергән хәрәкәт. Аның координаторларының берсе бүген Ришат Ярмөхәмәтов безнең студиядә. Ришат, тамашачыларга аңлатсак иде, менә Татарстанлылар сезнең хәрәкәткә ничек кушыла ала? Хәерле кич. Безнең хәрәкәткә шул сайт буенча кушыл була инде, ярдәм РФ дигән. Һәм шунда кайнар линияга безгә күп кеше шалтырта, ул әйтә, ничек нәрсә алып килеп, нәрсә алып килергә кирәк, ничек булышырга кирәк, кемдер акча җибәрәсе килә, безнең Акбар Сызданев счеты бар. Без шунда там акча җыелгач алабыз кем гаиләләргә, һәм шуны җыеп җибәрәсенә. Бүген безнең бер машина китә. Ул инде мобилизованларга. Менә шунда безгә заказ җибәрделәр, без анда җыйдык проводлар, тепловые пушки һәм кабельларны җыеп шул акчага алып, менә шуны бүген җибәрәбез. Ансынча менә хәзер Добрый Казань буенча 18 пункт безнең эшли, менә шул 84-тә ул. Аларга кеше нәрсә теләсе килә, шуны алып килә инде. Анда җылы аяк киемнәрне, тушенка, анда карабудайны киренчә, кемдер су алып килә, кемдер менә балаларга киемнәрне алып килә. Һәм шул адресларны ярдәм янәшә сайтында табып була, һәм Добрый Казань сайтында табып була. Һәм социаль шартлар буенча безгә язып, бер нидә булса да хыялы булса, булышырга. Теләге булган кеше сезгә мөрәҗәгать итә ала. Дөрес, шулай. Димәк, ярдәмянәшә.рф сезнең сайтның адресы. Ярдәм.рф. Президентыбыз тәкъдиме буенча ярдәм янәшә дигән фондны без берләштердек бит инде. Чынлап та ул кирәк эш булды минемчә, бик тә, чөнки координацияларга кирәк иде бу эшне. Ул төрле бик күп чыганаклардан эшләнә башлады. Бу эш, бу ярдәм, гуманитар ярдәм җыю эшләре. Ләкин менә бер кеше шалтыратты миңа 1-2 көнлек. Бу булай ди. Менә без үзебез бер пункт оештырдык ди, җыясы килә ди безнең шул гуманитар ярдәмендә, ризыклар анда, киемнәр. Ләкин ди безгә беркем дә бер нәрсә алып килми әле. Безгә журналистлар җибәрегез әле, алар хәбәр итсеннәр дә безгә ташый башласыннар ди әйберләрне ди. Менә сез ничек карыйсыз? Беренче яктан бит инде бу шиктә тудыра кебек. Икенче яктан менә шундый актив кешеләрне читкә кагасы да килми. Менә ничек эшләргә кирәк алар белән? Менә без үзебез эшләгәндә башта системаны язганыйк. Монда күп волонтер кирәк. Нәрсә җыябыз, ничек җыябыз, ничек яздырабыз. Исемлеге бар инде, анда кирәкмәгән әйбер алып җибәрүдә мәгънә юк бит инде ансыда. Чөнки анда, ватык, бызык кайбер булмасын дип. Менә безнең хәзер шул Добрый Казанда да волонтерлар эшли, алар билгеләп язып күп алып килделәр. Аның ничек киласы, чөнки менә без колонна җибәргәндә анда килларга кирәк.
шуңа без аны виш санап нитебез. Һәм кеше үзен пункт приемны ясаса, ул бары безгә шылтыратып, аның белән без сөйләшәбез, өйрәтәбез, нәрсә җыярга, ничек җыярга. Әгәр дә ул алар белән эшлисем килми, алар аннары үзләштерәләр мин эшләгәнне, мин җидем дип әйтмиләр, үзебез җидебез дип җидек дип әйтәләр дип, андый фикерләр дә бар бит. Менә ул инициативаны ничек менә юкка чыгармаска? Районнардан күп кеше алып килә инде. Һәрбер кешене санап булмый. Менә без әйтәбез, менә бу Спас районы. Менә без бер тапкыр җибәргәнек, алып килгәнек гуманитар груз, һәм теге солдатлар аны бошатканда, ну да безнең палетларда инде стрейч пленка белән шуны виш пленканы жарып, менә һәрбер коробканы бошата башладык. Һәм солдатлар менә үзен күрән там Актаныш районы там социальная школа әленди. Ой, әйтә, кем Актаныштан ди? Берәү чалып килә, менә Актаныштан ди. Менә үзенеке җибәрәләр. Нинди күңелле. Әйе, менә кем Спасский райондан да виш язылган, анда үз кеше нәрсәне, ну, үзе районны күргәч, үзе районны билгеләп, ул анага ничек җылырак буламысың? Шуңа күрә үз исемен язасы килсә, үз исемен язсын, үзенең наклейкасы булса, үз наклейка язсын. Чөнки без гуманитар миссияны үзебез белән, ну, бер шул фикер белән әйтәбез инде. Бик күп кеше аны һәр кешене язып бетереп, һәр кешене теге сайтка булышып булмый инде. Но бәлки бер кеше там үзенең конкретный товарны алып килсә, ул яза ала. Һәрбер кешенең биргән кешенең фамилияларын язып барсаң тоже яхшы, чөнки менә безнең бит инде опыт бар, теге менә мәчет төзегәндә дә, менә бу Болгар фонды төзегәндә дә һәрбер кешенең хәзер аерым китаплар чыгып, һәрбер кешенең әгәр кем биргән язып барса, ул зур нәрсә булыр, бары тора барамы килеп чыгарга мөр, шул китап чыгарга тора бара. Аларны язып теркәп барга кирәк һәрбер кешенең барыбер. Мен беләм, Казан волонтерлары язып бара. Әкрен генә. Мөмкин. Мәсәлән, бездә дөрес әйтеп киттегез, Игелекле Казан, Добрый Казань аркылы безнең инде гуманитар ярдәм җыю пунктлары бар. Алар 20-гә якын. Үзәк пункты Горьковское шоссе 53А-да урнашкан әлеге бүгенге көндә. Бездә менә көн дәвамында 18-га кадәр 3 волонтер чыга һәрбер сменага. Һәрбер волонтер язып бара. Кем күпме ярдәм алып килгән, нәрсә алып килгән, аларны без туплыйбыз да, аннарсы менә шушы центральный үзәк складка җибәрәбез. Үзәк складта инде башка волонтерлар инде бөтен коробкалар буенча оештыралар да, менә шулай итеп йөк машиналарына тутырып инде җибәрәбез кирәкле якларга. Бу эш язылып бара. Ансы төгәл әйтә алам. Шуны бөтен Татарстанга язып була. Һәрбер кешенең. Димәк, һәр районнан үз хәрбиләренә, үз таныш-белешләренә ярдәм итәселәре килсә, әйтик, үз исем фамилияләрен язып җибәрә алалар. Әйдә эшлик шулай. Рәхмәт. Әле шунда әйтеп китәсе килә, менә гуманитар ярдәм алып киләләр бит инде. Ул ни өчен безнең барлыкка килдеме? Башлап җибәрделәр бит инде. Район башлыклары, мәсәлән, безнең җитәкчеләр башладылар бит инде гуманитар ярдәм җыю буенча. Без бик озак уйладык. Ачырга микән бу пунктларны, ачмаска микән? Ләкин күп шалтыратучылар булды халык ягыннан. Мәсәлән, әбиләр, мин менә оек баш бәйләдем, китереп бирим әле зинһар өчен дигәчтен, без күп уйлаганнан соң шушы пунктларны ачырга булдык. Шушы ашканнан соң чыннан да халык алып килә, һәм инде менә ярдәм эшендә матур открыткалар да барлыкка килә, балалар ясаган. Кайбер әйберләр инде әбиләр, мәсәлән, инде җылы киемнәргә өстәп догалар китабында куя. Менә һәрбер кешенең җылы, күңел җылысы да өстәлә, йөрәктән йөрәккә икәнен сизелә. Бу кирәкле эш, аннарсын шуны әйтеп китәсе килә, гуманитар ярдәм бит ул менә әйбер бирү генә, акча гына күчерү дигән сүз түгел, бу бит әле волонтерлык та зур эш. Чөнки шушы пунктларда эшләү өчен дә безнең күп көч кирәк, студентлар да ярдәм итә. Теләге булган һәрбер кеше волонтер була ала. Шуңа күрә кемнең теләге бар икән, рәхим итегез, килегез, әлеге пунктларда центральный үзәк пунктта да эшли алалар волонтерлар, үзләренең күзләре белән күрәчәкләр, ничек анда төгәл безнең списоклар төзелә һәм ничек итеп төгәл оформляция итеп уешып китүләрен аны инде халык күрә ала. Рәхмәт, менә без бүгенге тапшыруда сөйләштек. Аерым да ярдәм җыярга теләүче гражданнар бар. Менә әйтик, Кукмараның Атлас Булатов исемендәге лицейында ата-аналар, укытучылар җыелып, шундый ярдәмне җыю эшенә тотынганнар.
Гөлназ Елаевна, әйтеп китсәгез идем, моны кем башлап йөрүче булды? Кемгә илтеп тапшырыла менә бу ярдәм? Бөтенесен контрольдә тотыламы? Хәерле кич. Бөтенесе дә контрольдә тотыла. Безнең лицейбез бик күп акцияләрдә катнаша һәм октябрь аенда үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән акциядә дә актив катнаштык. Лицейның хезмәт коллективы һәм дәген рәхмәтебезне әйтеп китәсебез килә үзебезнең укыткан укучыларның әтиәниләренә. Алар берсе-бер битараф калмады шушы акциядә безнең белән бергә актив катнаштылар. Бу иң беренче нигезе куян китте дип әйтсәк инде гади генә бер кич. Мин гадәттә дәфтәр тикшереп утырам. Telegram һәм WhatsApp шилдәре бер туктаусыз хәбәр килә. Нәрсә булды икән? Хәзер бит инде куркабыз. Бер туктаусыз хәбәр килсә, бренди яман начар хәбәр түгел микән дип. Ачып карасам, видео килде. Видеода корреспондент сөйли, мин сөйләгәнне, нәрсә сөйләгәнен дә хәтерләмим. Танкта Күкмар дигән исемне күргәч, күңелемә җылы кирип китте. Күкмар, аннан соң яңадан бер кат карадым, Күкмар баша дип язылган. Укытучылар группасында бу бит безнең җегетебез, бу бит безнең Артур дигән җегетебез, Башаев дигән сөйне укытучылар ярты төн сөйне шушы хәбәрне җиткерделәр. Димәк, мәктәпне тәмамлаган, махсус хәрби операциядә катнашкан хәрби кеше. Тамамлаган безнең укучыбыз Башаев Артур бүгенге көндә Украинада махсус операциядә хезмәт итә. Һәм дә аның классташлары шушы акцияны башлап җибәрделәр. Без дәген актив катнаштык. Әтиәниләрдә, чөнки беребез бер битараф түгел, шушы гуманитар ярдәмне үзебезнең мәктәпне тәмамлаган волонтерларыбыз Лилия Зайнетдинова, Зульфия Садыкова, Альбина һәм Ойрат Хөснетдиновлар, алар алып барып тапшырдылар. Гуманитар ярдәмгә кем нәрсә алып килә алды? Азык-төлек, медицина ярдәм, медицинаның кирәк-яраклары һәм дигән юклар өчен махсус тегелгән 10 капчыкта тапшырдык. Акчалата да җибәрдек. Бу ярдәмне Артурның частына алып барып тапшырдылар. Шушы акциянең иң җылы, күңелгә үтеп кирешле бер өлеше безнең укучыларыбыз дагын битараф калмадылар, алар солдатларга хат яздылар. Менә мәктәпне тәмамлаган бүгенге көндә солдатлар, хәрбиләр белән элемтә тоту, аларның гаиләләре белән элемтә тоту, мәктәп өчен бу бик мөһим нәрсә. Менә миңа калса, башка мәктәпләрдә бу эшкә кушылса бик яхшы булыр иде. Аларга бит нинди менә психологик яктан да, мораль яктан да нинди таяныч бу солдатларга. Әйерим атласында бик дөрес әйтәсез. Без үзебезнең мәктәпне тәмамлап чыккан һәрбер укучы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Һәрберсе аларның шатлыклары безнең өчен шатлык, алар борчылсалар, без борчылаб, чөнки алар безнең мәктәпне битергән безнең балаларыбыз. Олы булсалар да, алар безнең балаларыбыз. Афәрин, рәхмәт бик. Шушы урында реклама турында игълан итәм. Хәзер безнең реклама 1 минуттан күрешкәнгә кадәр. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Бүген без өлешчә мобилизациягә эләккән хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә, гомумән Донбасс халкына ярдәм турында сөйләшәбез. Татарстан дәүләт сайтының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары Идел буе төбәкләренең закон чыгару органнары хатын-кызлары белән берлектә үткәрелгән күмәк утырышта өлешчә мобилизациягә һәм гражданнарның гаиләләренә ярдәм чараларын игълан итү турында игътибарны юнәлткән иде. Без беләбез, Татарстан дәүләт сайтында мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары кайнар линия телефонына килгән шактый гына мөрәҗәгатьләрне тыңлады һәм даими рәвештә бу эш алып барыла. Алсырстамны бу ярдәмне һәм менә бу мөрәҗәгатьләрне анализлап карагач, гаиләләргә нинди ярдәм кирәклеге ачыкланды? Менә без
берничә тапкыр уздырдык инде шушы кайнар линияны һәм система рәвешендә булган сорауларга җавап бирдек, чөнки күп кенә законнар кабул ителде, кредит каникуллары буенча, хәзер инде безнең халык канәгать бу мәсьәлә буенча, аннары төрле мөрәҗәгатьләр бар иде. Никахны беренче көндән гариза биргән көннән үк ничек оештырып була микән бу эшне безнең хәрбиләр махсус операция, хәрби операция территориясына китер алдыннан дигән шушы сорауларга җавап бирелде. Һәм дә инде бирелгән сорауларда күп кенә сораулар бар иде. Монда кайнар ашату турында профессиональ уку йортларындагы укыган балаларның, шушы гаиләләрдән булган балаларның аннары бердәм түләнә торган түләүләр буенча кай мөрәҗәгать итәргә кирәк, ничек эшләргә ул эшне, бу инде информация буларак, аннары төрле сәламәтлек турында вопрос сораулар бар иде. Һәм дә инде менә бик күп сораулар эш балалы аталарны я кире кайтару, я җибәрмәү мәсьәләләре буенча бу әле менә кинәт кенә бу мәсьәлә хәл ителгәнче булган сораулар, аннан соң бу сораулар шешелде инде әлбәттә һәм шушы сораулар бүтән булмады. Һәрбер сорауны, безгә мөрәҗәгать ителгән сорауны biz игътибар белән карадык. Менә бөтен министрлыклар белән шушы эшне алып бардык һәм һәрберсенә җавап бирдек. Һәрбер мөрәҗәгать иткән кешегә безнең кайнар линиялары нәтиҗәсе буенча 300-дән артык шалтырату булды безгә һәм һәрбер шалтыраткан кеше белән без элемтәдә торабыз һәм шушы мәсьәләләрне шешелдеме, шешелмәдеме, ничек дәвам ителә, аларның мәсьәләләре, шуларга игътибар итеп карыйбыз. Анда менә гомумән югалып калып, ни эшләргә инде, җылап, менә шундый шалтыратуларда булды. Психологик яктан кем ярдәм итә ала? Аларга да әлбәттә без җавап бирдек. Ул кешеләр белән очраштык. Аннары менә безнең Бердәм Россия партиясе ул инде геройларның хатыннары дигән проектны да игълан итте. Шушы хатын-кызлар белән очрашып, нинди ярдәм кирәк? Балалар мәсьәләсе, гаилә мәсьәләсе. Менә нинди төрле сораулар бар, шушы сорауларга җавап бирдек. Кем шушы сорауларны хәл итә ала, шулар белән тоташтырдык аларны. Безнең хатын-кыз депутатлар төркемнәре бит урыннарда да бар, районнарда да бар. Менә шул шалтыратуларны инде без аларга да тапшырдык кайберләрен. Менә барып сөйләшегез, утырып, чәй эчеп, уртага салып, аңлашып, түземлеккә чакырып, ничектер менә шундый ярдәм дә кирәк бүген. Аннары шушы хатын-кызларыбыз безнең катнашты да, безнең соңгы утырышта, соңгы кайнар линия булганда алар электрон рәвештә безнең белән бергә иделәр. Һәм инде нинди районнан шалтырату булды, нинди районнан мөрәҗәгать, шунда ук шушы район муниципаль депутатлары безнең белән берлектә җавап бирделәр. Һәм андагы администрация белән киңәшеп, без нинди күләмдә ярдәм итә алабыз, кыз депутатлар нәрсә эшли ала, шушы бөтен мәсьәләләрне барларга тырыштык. Рәхмәт, безнең республикада үзәкләштерелгән, менә әйтик, юридик ярдәм бар, өлешчә мобилизациягә эләккән гражданнарның гаиләләренә, өлкән әти-әниләренә һәм балаларга ярдәм бар, психологик ярдәм дә бүген шундый оештырылган. Менә Зилә, булар турында әйтеп китсәгез иде. Хәерле кич. Яшьләр эшләре министрлыгы инде ул шушы ярдәм янәшә хәрәкәтенең координаторы булып тора. Барлыгы бүгенге көндә районнарда һәм менә шулай ук инде безнең уку йортларында гуманитар ярдәм җыю пунктлары эшли. Аларда инде 6000-нән артык волонтер безнең санала. Монда инде эшли. Һәм әлеге волонтерлар менә шушы гуманитар ярдәм күрсәтү үзәкләрендә дә эшлиләр. Шулай ук һәр кешенең бит ярдәм итәсе килә бу очракта. Ул кешеләр дә, алар волонтерлар, алар да үзләреннән кулларыннан килгәнчә ярдәм итәләр. Шулай ук инде безнең менә мәктәп балалары монда әйтеп үттеләр, алар хатлар язалар. Безнең өлешчә мобилизациягә эләккәннәргә бүгенге көндә 15,000-нән артык хат язылган Татарстанда балалардан. Шулай ук инде безнең менә психологик ярдәм бар. Мобилизациягә эләккән гаиләләр һәм инде анда катнашучылар, яшьләр гомумән безнең инде психологик үзәкләргә мөрәҗәгать итә алалар. 5 районда 6 үзәк эшләп килә. Шулай ук инде балалар номеры бар безнең. Кайнар элемтә номеры 800-2000.
122. Шулай ук инде безнең яшьләр өчен дә аерым номер бар. Анда да безнең мөрәҗәгать итә алалар. Менә әйтеп үттеләр инде безнең Добрая Казань, Ярдәм янәше, Народный фронт һәм башка платформаларга көндәлек рәвештә мөрәҗәгатьләр килә. Әлеге мөрәҗәгатьләрнең барысы да алар бергә туплана бит менә шушы килгән мөрәҗәгатьләр. Алар инде аерым соңыннан белгечләргә тараталар һәм белгечләр һәр мөрәҗәгать үстендә эшлиләр. Кайнар шушы линия үзәгендә безнең инде 8 юридик хезмәткәр дә утыра. Шулай ук инде тагын күбрәк булса инде бу мөрәҗәгатьләр, алар шушы белгечләргә биреләләр. Менә бүгенге көндә генә нинди мөрәҗәгатьләр бар? Бюджет программаларында укымаган балаларның кемнең атасы шушы хәрби операциягә киткәннән соң ничек скидка алырга, ничек бушлай укырга? Менә шушы мәсьәләләрне без уку йортларының җитәкчеләре белән хәл итәбез бүгенге көндә индивидуаль рәвештә ул эш алып барыла безнең. Хәл ителәме? Уңай хәл итеп буламы? Менә сез ректор буларак. Менә мин ректор буларак индивидуаль рәвештә һәрбер мөрәҗәгать иткән балага әйе хәл итәбез, эшлибез дигән җавап бирдем һәм шушы эшне алып барабыз. Әлбәттә, бу инде һәрбер җитәкченең үз хәленнән килә бу эшне эшләргә һәм без аны барыбыз да эшләячәкбез. Әле сезгә менә миндә кушылыйм әле. Луганскидан да мөрәҗәгать иттеләр, чөнки аларның балалары бүген мәктәпләрдә эшләмәй, анда эшләмәй. Анда күбесе менә теге югары уку йортларына киткән балаларында күп. Алар мөрәҗәгать итте, бер 35-40 баланы хәзер менә шушы югарылыкларга алырга дип. Ул нәрсәдән сезгә шишәргә туры киләчәк, алар чыгачаклар безнең. Республика хөкүмәте тарафыннан өлешчә мобилизациягә эләгүче ир-егетләрнең гаиләләренә менә нинди ярдәм каралган? Алсу Фарисовна, сез әйтеп китсәгез иде, бер тапкыр түләнә торган 20 мең сум акча бирелә һәрберсенә. Аны ничек алырга? Иң беренче минем инде форсаттан файдаланып, безнең хәрби бурычын үти торган, бүгенге көндә үти торган егетләргә, аларның гаиләләренә, якыннарына, туганнарына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Аларга сәламәтлек, нык булырга, көчле булырга һәм сабырлык теләп калабыз. Һәм инде менә ярдәм дигәндә инде безнең Татарстан Республикасының министрлар кабинетының карары нигезендә безнең социаль яклау министрлыгы тарафыннан һәрбер балык булмаган балага 18 яше димәк тулмаган балага 20 мең акча түләнде. Бу эш инде тәмамланды дип әйтсәк тә була. Чөнки инде менә безнең районда бу эш иң беренчедән тәмамланды. Республика буенча да инде хәзер әзгенә мөрәҗәгать итмәгән хатын-кызлар калгандыр. Бу эш бик оперативно оештырылды дип әйтергә кирәк. Менә безнең районда, мәсәлән, без эшләдек авыл җирлеге җитәкчеләре белән берлектә. Аларга бик зур рәхмәт җиткерәсем килә. Чөнки алар белән график нигезендә, үзебез график төзедек, һәм шушы график нигезендә алар хатын-кызларны үзләре машинага утыртып безнең янга алып килделәр. Без күп документ сорамадык. Кирәгие туу таныклыгы баланың, анда әтисе язылган бит инде. Һәм акча күчерә торган банктагы счет. Шуның белән хатын-кыз әнисе була инде, баланың әнисе гаризаны язды, безгә тапшырды һәм 5 көн эчендә акчасы күчте. Менә шуңа күрә бу эшне тамамланды дип әйтеп була. Шуннан тыш инде районнарда, район башлыклары да һәрбер оешма җитәкчесенә, менә безнең районда да, мәсәлән, Рамил Рашитович һәрбер оешма җитәкчесенә шундый бурыч куйды. Аларда эшләгән егетләргә, эшләп киткән егетләргә матди ярдәм күрсәтергә. Һәм һәрбер оешма җитәкчесе моны хуплап алды һәм булышты. Рәхмәт, бөтен республика буенча күп кенә районнарда өлешчә мобилизация буенча чакырылучы гражданнарның балаларына ярдәм чаралары оештырылган. Менә беренчеләрдән башлап Казан шәһәре башкарма комитеты бу эшне башлап җибәргән иде. Балаларны
бушлай юл йөрү билеты белән, аннан соң музейларга, циркка, мәдәни чараларга бушлай керү оештырылды. Һәм балалар бакчаларына шулай ук йөргән өчен түләү алынмый. Менә Алия Рөстәмовна, сез әйтсәгез иде, һәр бер гаиләнең Казанда алар 900-гә якын социаль паспорты булдырылды. Нинди ярдәм кирәк менә? Ул адреслы ярдәм бит менә. Нинди әйтик менә баланы бакчадан барып алу да ул зур ярдәм. Менә шундый ярдәм оештырыламы? Бармалар? Әйе, без беренчеләрдән булып әлеге мэр тарафыннан инде штаб булдырылды. Шул штабта инде бөтен җитәкчеләр керә. Бүгенге көндә безнең 1600-дән артык гаилә бар. Аларның беренчеләрдән булып һәр бер гаиләнең ишеген кагып без социаль паспортлар инде тутырдык, булдырдык дип әйтергә була. Әлеге һәр бер гаиләнең инде борчыган сорауларын язып алган. Әйе, чыннан да кайбер гаиләгә чыннан да менә баланы балалар бакчасыннан алу проблемасы бар иде. Әлеге сорауны безнең менә Добрый Казань, игелекле Казан волонтерлары ярдәмендә шиштек. Кайберләренә инде олы әти-әниләренә шул ук ашамлыклар алу, дарулар алу, яисә медицина хезмәтен күрсәтү, алып бару, алып кайту, шундый ярдәм әлбәттә күрсәтелде. Аннарсын система рәвешендә әйтеп киткәнегезчә, безнең һәр бер бала транспортта бушлай йөри, аның өчен транспорт карталары булдырылды. Һәм инде безнең Батыр исемле шундый карталар чыгарылды, һәр бер балага ул тапшырылды. Әлеге карта буенча безнең муниципаль гына түгел, мәсәлән, республикабызның театрларында бушлай керү мөмкинлеген бирде. Аннарсын балалар бакчасында әлбәттә бушлай йөрү әти-әниләрдән түләү алынмый, мәктәпләрдә бушлай ашату. Хәзер инде менә урта белем бирү йортларында да, профессиональ белем бирү йортларында да бушлай ашату карала. Шуны әйтәсе килә, хәзер менә күптән түгел генә кабул ителде карар. Балалар бакчасына кабул ителү дә льгота ярдәмендә булачак, чират тиз узачак. Һәм шуны әйтәсе килә, менә безнең Батыр картасына хәзер инде без муниципаль һәм республика оешмалары гына түгел, мәсәлән, шәш тарашханәдә 10% скидка бирсә, әлеге карта буенча бу әлбәттә зур ярдәм булачак гаиләләргә. Рәхмәт сезгә. Безнең менә бүген хәрбиләргә хатлар язу, балалардан хатлар, хәрбиләргә балаларга хатлар барып ирешү турында күп сөйләшенде. Һәм менә безнең Кукмара шәһәреннән безнең студиягә махсус килгән Замир Хадиев үзенең әти-әнисе белән. Замирның хатын хәрбиләр укыдылар һәм алар видео мөрәҗәгать җибәргәннәр. Әйдәгез хәзер шуны карыйк, экраннарга игътибар итик. Победа будет за нами, Ангелина, по-любому. А мне пишет город Кукмар, Хадиев, Замир. И вот этот прекраснейший рисунок. Спасибо тебе, родной. Без билгеле сәбәпләр аркасында бу видеода хәрбиләрнең йөзен күрсәтмибез. Менә Замирдан сорыйсы килә. Замир, менә синең хатын хәрби кешегә барып эләккән. Һәм ул сиңа сәлам да җибәрде, име? Менә бу хатны кем белән яздың? Нинди рәсем ясадың? Шулар турында сөйлә әле безгә. Мин рәсемдә ясадым. Нәрсәләр яздың анда? Исәнме, солдат дидеңме? Әйе. Ауны анда иде, янда балалар елга янында уйныйлар. Демәк, авыл рәсемен ясадың. Син ышандыңмы, ул хат барып җитерме, аны берәрсе алып укырмы икән дип уйладыңмы ул турыда? Әйе. Уйладың, менә нинди яхшы булган, нинди матур хәбәр, үзләре укыган. Мин дә аны гел уйланып йөрим. Хатлар язабыз инде меңләгәрчә. Ул барып җитәме икән, ничек кабул итәләр микән алар дип. Менә чынлап торып, нинди күңелле хәл. Ләйсән, Динар Замирның әти-әнисе, менә ничек бу хатны өйгә эш дип, укытучыгыз өйгә эш бирелде дип әйткән иде. Сез аны бергә яздыгызмы? Ничек ул кичне ничек уздырдыгыз? Сез барыгызга дагы аны без шулайрак дисәк дә була инде. Әйе, ул үзе язды, Замир. Менә безгә хат язарга бирделәр дип, ул үзе язды. Без әзгенә генә өстеп, матурлап кына җибәрдек. Рәсемен дәген үзе матур иттереп, мин үзем ясыйм дип, барысындагын үзе ясады.
конвертларга салып, барып җитсен диеп инде үзе бик тырышты инде. Мин үзем теге барып җитер микән дип уйламаган идем, бик шатландык, менә шундый видео килеп төшкәч, үзебезгә бик шатландык, что безнең һәрбер хат барып җиткән, Аллага шөкер дип. Тагын язачаксызмы? Әйе, ул видеоны, Замир видеоны күргәч, шатланып, мин тагын ясам ярар микән диде ул. Әйе, мин тагын рәсемнәр ясыйм әле диеп, минем менә шуны ясыйсы килә әле диеп әйткән ие. Мин дә күрдем ул видеоны. Ул солдат бит әле, Замир, без җиңгәч, бүләк алам сиңа, кунакка киләм дип әйткән, шулаймы? Көтәсеңме? Исән сау кайтсын. Исән сау кайтсыннар барсы да гына. Исеме дә Замир булгач инде, яз көне Замир бит ул, Замир. Киттек дип әйтик инде, шушы кызыксынулар кибетләрдә кергәндә, оешмаларга эләккәндә менә бөтенсендә керә торган пиалаларда дип әйтик инде, Замир дип язылган икән бөтен җирдә. Ул үз исеме дип кабул итә. Нишәп минем исемне бөтен җирдә язалар дип. Шуннан менә аңлатып киткәч инде шушы махсус операциялар турында әзрәк көн сайын почти шушы бүгенге көндә дә үзе кызыксынып китеп, дөнья хәлләрен белеп торалар инде менә балалар. Ничек микән дип шушы видеоны күргәч тә кем микән ул дип берәр атна борчылып йөрде инде. Йөзләре күренмәгәч инде сөенде. Хат язгач тагын яңадан барып җитте микән дип берничә көн борчылып йөрде. Кая китте микән дип менә шулай булды инде. Аннары менә бу рәхмәт сүзләре белдереп китәсең килә инде шушы үзебезнең лицей җитәкчеләренә инде, укытучыларына, Күпмара мәктәбенең, бөтен Күпмара мәктәпләренә инде без инде шундый фикердә бүген безнең балаларга дөрес тәрбия бирелә дип инде. Монда без сөйләштек күп кенә булышучылар турында, төрле оешмалар турында, шушы безнең шушы хәрби мобилизация ничек үткән турында. Әмма ләкин менә дөресендә иң авыры менә шунда катнашучыларга, мобилизацияларга, анда хәрби контрактларга шул ук вакытта менә иң күп эшне эшләр менә республиканың җитәкчеләре, президент һәм хөкүмәт республиканың һәм шулай ук район башлыклары, шәһәр башлыклары, аларның командалары, алар беренче булышчылар менә бу нәрсә буенча менә монда Асфаризны әйтеп китте, һәрбер район башлыгының, шәһәр башлыгының бөтен фамилиясе бар, ничә семья, ничә бала, ничә белән булышырга барса, алар көндә менә президент үзе дә, хөкүмәтебез дә, дәүләт советы да, депутатлар һәм менә район башлыклары, шәһәр башлыклары көндә ул нәрсә белән, ул сораулар белән шишәләр һәр көнне. Шуның өчен аларга да рәхмәт әйтик, исәнлек, саулык телик аларга да. Аларның җиңел түгел эшләре. Тем более. Мин сезнең белән килешәм. Бердәм булса җиңәбез. Бүген республикада 6000-га якын волонтер ярдәм күрсәтергә әзер. Аларның сафы көннән-көн тулылана. Бүгенге шартларда безгә бердәм булып, бер-беребезгә теләктәшлек күрсәтеп, ярдәмләшү мөһим. Тапшырубыз ахырына якынлашты. Программабызда катнашкан барлык кунакларга рәхмәт әйтәм һәм тапшырубызны җыр белән тәмамлыйбыз. Студиябезгә эстрадабызның популяр җырчысы Ләйсән Гыймаева һәм аның кызы Таңсылуны чакырабыз. Гына җыр булып моңгына кемнәр тере кайларга китәләр. Сагыштан янганнар, яшьләре тамганнар, юлларда өзелеп көтәләр. Күңелдә йөргән яр, төшләргә кергән яр, кайсыны сагынмый әйтегез. Яшьлекнең танына, вәгъдәләр хакына, тизрәк әйләнеп кайтыгыз. Барлылар бергәләп, йөрәкне телгәләп, күңелне әрнетеп үтәләр. Олы юл шатында күрешү көннәрен ялгызлар зарыгып көтәләр. Күңелдә йөргән яр,
яшьлекне